Сәйлән ТВ оештырган Сәйлән фестиваленә әлбәттә уңышлар теләп каласым килә. Һәм анда катнашучы балаларга да иң беренче рәттә уңышлар теләп, әйтеп узасым килә. Сез шундый бәхетле чорда яшисез дип, матур итеп җырлаган җырларыгызны, биегән биюләрегезне һәм талантыгызны шушындый зур матур телевидениеларга килеп күрсәтеп, үзегезне күрсәтә аласыз. Киләчәктә дә уңышлар һәм инде безне сөендерегез, әти-әниләрне һәм әлбәттә үзегезнең тамашачыларыгызны табыгыз.